Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, лә иләһә илляллаһ, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, вә лилләһил хәмд. Галимнәрне юктан бар итүче, яратучы Раббыбыз Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә барча хәмед-сәнәләребез, барча мактауларыбыз булсын. Сөекле Пәйгамбәребез Мухаммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә күңел Түрләребездән шытып чыккан барча салават шәрифләребез ирешсен. Тәннәребезне, киемнәребезне пакълап, Аллаһы Тәгаләнең чиксез рәхмәтен, бәрәкәтен өмет итеп гает намазына җыелган мөхтәрәм дин кардәшләрем, Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү! Җомга безнең гает Гает намазы, иншалла рахман, мөбарәк булсын. Корбан байрамы, мөхтәрәм җәмәгать, җир шарыннан барлык почмакларында зурлап билгеләп үтелә торган мосылман байрамы ул. Корбан Аллаһ безгә насыйп иткән зур гыйбадәт, Раббыбыз биргән чиксез нигъмәтләр өчен рәхмәтебезне белдереп, буйсынуыбызны күрсәтү, мөхтәрәм җәмәгать. Раббыбыз Коръәни Кәримдә әйтә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим, Фәсалли лираббика ванхар. Шулай булгач, Раббының өчен намаз укы һәм Аның исеме белән корбан чал вә корбан итләрен юксаларга тарат, дигән Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Корбан, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм амр иткән әҗер-саваплы, Раббыбыздан бүләк буларак иңгән олуг гыйбадәт ул. Әлеге гыйбадәт ваҗиб, тиешле гамәл булып санала, мөхтәрәм җәмәгать. Бу чиксез нигъмәтләре белән куандырган Раббыбызга шөкранәләр кылып, итагать итү билгесе. Матди яктан тиешле нисабы булган теләсә кайсы мусульман кешесе корбан чалу йоласын итәргә тиеш. Ул Корбан байрамы көннәрендә, унынчы, унберенче, уникенче Зөлхиҗҗә көннәрендә хайван чалу белән башкарыла. Димәк, безнең 28 нче, 29 нчы, 30 нчы июнь көннәребездә шул чалу белән башкарыла, мөхтәрәм җәмәгать. Белүебезчә, аңа хәтле чалган Чалган корбан гади ит булып саналыр. Хөрмәтле җәмәгать! Шушы белсәк иде, корбан чалауның асыл мәгънәсе Раббыбызга итагатьлелек күрсәтү, таквалыкка омтылу ул. Аллаһы Субханаһу ва Тәгалә Коръәни Кәримдә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим, Лән йәнәләллаһа лүхүмүһә вә лә димәүһә, вәләкин йәнәлүһүт тәкъва минкум. Кәзәликә сәххәраһә ләкүм литукәббируллаһә галә мә һәдәкүм вә бәшширил мухсинин әйткән. Аллаһның бу булган аларның итләре дә, каннары да Аллаһыга ирешәчәк түгел. Аңа сездән бары такваларыгыз гына ирешә. Сезне һидаятка ирештерде дип Аллаһ Әкбәр дип Аллаһыга тәкбир әйтүегез өчен Ул аларны сезгә буйсындырды. Күркәм гамәл ияләрен сөендер, дип әйтә Аллаһ Сүбхәнәһү һәм Тәгалә. Мөхтәрәм җәмәгать! Хәзер миллионлаган мусульманнар бүген хаҗ гамәлләрен итәләр, корбан чалып Аллаһның рәхмәтенә ирешәләр һәм шул хаҗны, корбанны бизә торган сүзләр, тәкбир сүзләрен әйтәләр. Әйдәгез, без дә шул алар кебек тәкбир, иншалла рахман, кабатлыйк. Тәкбир. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, лә иләһә илляллаһ, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, вә лиллаһил хәмд, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, лә иләһә илляллаһ, Аллаһу әкбәр, Аллаһу. Аның тарихы бик гыйбрәтле, мөхтәрәм җәмәгать. Аллаһы Тәгалә ике олуг пәйгамбәребезне зур сынау белән сыный. Ибраһим галәйһиссәлам төшендә улы Исмәгыйль галәйһиссәламне корбан итүен күрә. Ибраһим галәйһиссәлам моның мәгънәсен аңлаганнан соң, никадәр генә авыр булса да, итагатьлелек күрсәтеп, бердәнбер улы Исмәгыйль галәйһиссәламне корбан итеп китерергә алып китә. Бу вакытта Аллаһының рәхмәтеннән сөрелгән шайтан Исмәгыйль галәйһиссәламгә килеп вәсвәсә кыла, Сине әтиең үтерергә алып бара, кач тизрәк! Шулай дигән. Сөекле әти-әнисенең һәм Раббысының сүзеннән чыгарга ияләшмәгән бала, Мин Аллаһы әмеренә каршы килмим, әтием барын да белеп эшли, дип мәлгуньне ташлар атып куып җибәрә, мөхтәрәм җәмәгать. Шул колларының итагатьләренә күрә, Аллаһы Тәгалә Үзенең киң рәхмәте итеп, Исмаил галәйһиссәламне саклап кала, ата кешенең кулындагы пычагы үтми һәм күктән корбан итәргә дип Аллаһы тарафыннан бәрән төшерелә. Шул көннәрдән бирле изге бер йола итеп Корбан гаете билгелеп үтәлә. Бу тарихи вакыйга барыбыз өчен дә бик мөһим һәм гыйбрәтле. Шул ук вакытта без бу кыйссадан Аллаһның киң кодрәтен күрәбез. Мөхтәрәм җәмәгать, шушы кыйссадан чыгып без киләсе нәтиҗәләр ясый алабыз. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә бер дә хупламый җир йөзендә үзенең бар иткән иң олуг нигъмәтләренең, ягъни кешенең кан түгелүен. Ә Ибраһим аләйһиссәламнең чорында кешеләр иләһләре өчен кешеләрне корбан итә торган булганнар, ул шайтанның вәсвәсәсеннән килә. Ә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә үз чиратында Ибраһим аләйһиссәлам аша кешелеккә иңдергән Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгалә кеше корбаны хаҗәтләре түгел дип, анарга җитә шунда ул рухсат иткән хайваны чалып, аның итен һәм тирәсен үзебезнең үк хаҗәтләребезгә куллану өчен. Һәм мисалдан чыгып тагын бер нәтиҗә ясый алабыз. Бу мисал чын ихласлыкны күрсәтә һәм тәкъвалыкны, Ибраһим аләйһиссәламнең Аллаһка булган мөнәсәбәтен һәм инде Ибраһим аләйһиссәлам шул рәвешле баласын дөрес тәрбиядә үстереп тиешле юнәлеш күрсәтүе. Нәтиҗәдә, баласы Аллаһ Тәгаләгә инанып, үзен аның ризалыгына исәнлеген тапшырган һәм ата-анасына буйсынган. Бу мисалда безнең өчен бик зур гыйбрәт бар. Без үз игътибарыбызны юнәлтергә тиешебез һәм кабаттан уйланырга, хак тәрбия бирәбез микән без балаларыбызга? Никадерле без үзебез чын-чынлап гыйбадәт кылучылар һәм инанучылар бер Аллаһыбызга? Никадерле без үзебез үрнәк күрсәтә алучылар намазда, хаҗда, уразада, кушканнарны үтәүдә, тыелганнан тыелуда, тиешле дәрәҗәдә без шушы нигъмәтне балаларыбызга көндерә алабызмы? Һәм ни рәвешле балаларыбызны тәрбиялибез микән, мөхтәрәм җәмәгать? Вот аның шундый сорауларыбыз бар. Тәкбир. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, лә иләһә илляллаһ, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, вә лиллаһил хәмд, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, лә иләһә илляллаһ, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. ахирәт тормышында бәхеткә, уңышка алып бара торган яшәү рәвеше күзаллана. Чыннан да, тәрбияле кеше үзенә дә, чит кешегә дә, җәмгыятькә дә файда, иминлек, тынычлык алып килә. Ә тәрбиясезлек, киресенчә, кешенең үзенә авырлык китерә һәм башкаларга да бәла була. Аллаһы Тәгалә Ат-Тәһрим сүрәсендә болай дип әйтә, Йә әйюһәлләзинә әмәнү ку әнфусәкум вә әһликумун наран. Әй иман китерүчеләр, әмерләрне тотып, тыюлардан тыелып, үз-үзләрегезне һәм гаиләләрегезне уттан саклагыз, әйтә Аллаһы Тәгалә. Ягъни, үзегез шәригать хөкемнәрен дөрес үтәп, Җәмәгатьләребез, җәмәгатьләрегезгә дә шәригать хөкемнәрен дөрес итеп өйрәтегез, һәм бу Аллаһы Тәгалә боерган фарыз эшләрдән булып тора. Раббыбыз Ан-Нахль сүрәсендә болай дип әйтә, Вә лютәсьәлүннә гаммә кунтум тәгъмәлүн, Кылган нәрсәләрегез турында һичшиксез кыямәт көнендә соралачаксыз. Гаилә кору, балалар үстерү, аларны тәрбияләү, яхшылыкка яки яманлыкка гадәтләнү бәндәнең кылган гамәлләреннән санала һәм алар турында Кыямәт көнендә соралачак. Әлбәттә, балаларны яклау, безнең аларны төрле бәладән саклап, җилкәбез артында гына тоту түгелдер. Асыл, яклау дөрес тәрбия, Һәм дөньяда дөрес яшәү гыйлеме бирүдәдер. Чөнки без гел алар янында булмыйбыз. Ә биргән гыйлемнәребез һәм тәрбия һәрчак янәшәләрендә булыр, мөхтәрәм җәмәгать. Тәрбия ана карыныннан алып гомер буе бара дисәк тә, төп тәрбия бала балигълык яшенә җиткәнче барадыр. Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм болай дип әйткән, Балаларыгызга җиде яшь тулгач, яныгызга намаз укырга бастырыгыз. Ә ун яшьләре тулгач, намаз укудан баш тартсалар, җиңелчә сугыгыз, дип әйтелгән. Димәк, ун яшьлек балага карата катгыйлык күрсәтү тиешледер, мөхтәрәм җәмәгать. Сугу дигәндә кыйнау түгел, бәлки каты әйтү, орышу тиешледер. Кул күтәрү дөресләрдән үк булмый. Сугылган, кыйналган баланың читләшүе, нәфрәте уянуы бар. Шуңа күрә сак булу кирәк. Үзебез җиткерә алмаган мәлдә хикмәт иясенә тәрбиягә бирү кирәктер. Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм, Динебездә көчләү юк, дигән. Көчләп укытылган шәкелдә баланың бездән, динебездән читләшүе бик ихтимал. Әлбәттә, Кайчанга хәтле дәвам итәр икән бу катгыйлык дигәндә, ата-ана гомер буе баласына сугып утыра алмаз, диярбез. Унсигез-егерме яшендә булган үсмер суктырып тормаска да мөмкин. Аллаһы сакласын, үз ата-анасына да кул күтәрүе Куркынычлыгы да бар. Шуңа да туктату балигъ булгач кирәктер. Чөнки инде тәрбиянең бездән торганы китә бара. Күбрәк дусларга, якын-тирәгә иярүе өстенлек ала. Халкыбызда элекләр әйтелгән хикмәт бар, мөхтәрәм җәмәгать. Җиде яшенә кадәр бала белән бала була бел. Җидедән алып, балигълык арасында ата була бел, балигълыктан соң дус була бел, диелгән. Балаларны сөю, аларның дөрес тәрбияле булары бездән торадыр. Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең бер хәдисендә, Һәр бала фитри иман белән туадыр. Тик ата-анасы гына аны яки насара, яки яһүди, яки мәҗүси итәдер, дип әйтелгән. Бәлки безгә дә җаваплылыкны үз өстебезгә алып, дөрес тәрбия бирергә вакыттыр. Замана чиренә салтып, үзебездән торганын үтәмичә берни дә үзгәрмәс, мөхтәрәм җәмәгать. Тәкбир! Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, лә иләһә илляллаһу, Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр вә лиллаһил хәмд. Ла илаһа илляллаһ, валлаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, вә лиллаһил хәмд, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Ла илаһа илляллаһ, валлаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, вә лиллаһил хәмд. Мөхтәрәм җәмәгать, Корбан байрамы, гадәттәгечә, Мәккәгә хаҗ кылу белән туры килә. Бүген инде күп безнең мөселман кардәшләребез хаҗ кылырга киттеләр. Аллаһы Тәгалә, иншалла Рахман, аларның хаҗ хаҗ гамәлләрен кабул кылсын, исән-сау кайтырга насыйп итсен, иншалла Рахман, шул булган хаҗ гамәлләрен үтәп. Һәм, мөхтәрәм җәмәгать, байрам ир кешеләр өчен, безгә инде хаҗка бармаган мөселманнарга гөсел алып, чиста, пакь киемнәрне киеп, мәчеткә гает намазын уку өчен бару белән башлана. Гадәт буенча, мәчеткә барганда тәкбир сүзләре әйтелә һәм гает намазыннан соң корбан чалына, иншалла рахман. Без инде, Аллага шөкер, бүген корбанлыкларыбызны чалабыз. Иншалла, Аллаһы Тәгалә шул корбанлыкларыгызны кабул кылсын. Аннан соң туганнарны, кардәшләрне зират кылу, табыннар әзерләү, бүләкләр тарату кабул ителгән, мөхтәрәм җәмәгать. Корбан чалу хөкемнәре һәм кешегә бу гамәл мәҗбүри булсын өчен үтәлергә тиешле шартлар бар. Байлыгы һәм мөмкинлеге булган һәрбер мусульман кешесе өчен корбан чалу ваҗиб гамәл булып санала, мөхтәрәм җәмәгать. Шулай ук бу эшкә тотынган кешенең акыллы, бәлигъ яшендә булуы, сәфәрдә булмавы шарт. Әгәр дә инде кешенең корбан чалырга мөмкинлеге булмаса, аңа гөнаһы юк. Шулай да бу изгелекле эшнең әҗере бик бөек икәнлеген онытырга ярамый, чөнки корбан чалганда хайванның беренче тамчы каны җиргә тамганчы ук, суючының гөнаһлары кичерелә, мөхтәрәм җәмәгать. Корбан ителәсе хайванның кимчелекләре булырга тиеш түгел. Әмма әгәр дә хайванның кайбер кимчелекләре булса, аны корбан итәргә була, мөхтәрәм җәмәгать. Нинди ул булган кимчелекләр? Хайванның күзе күреме начар булу, бер аягы аксау, тумыштан мөгезләре яисә мөгез мөгезенең бер өлеше булмау, Колаклары тишелгән булу, берничә теше булмау. Ләкин иң яхшысы, хайванның бу кимчелекләрдән пакь булуы, мөхтәрәм җәмәгать, иншаллаһ. Ә кайбер җитдирәк кимчелекләр аркасында хайваннар корбанга чалынырга лаек түгел. Шундый хайваннарны без корбан чалмыйбыз. Бер күзе яки ике күзе дә дөм сукыр булса, мәсәлән. Аксаклыгы берәр урынга барып җитәр өчен комачау итсә, бер яки ике колагы тулысынча киселгән булса, күпчелек тешләре булмаса, бер яки ике мөгезе төптән сынган булса, имчәкләре булмаса, шул тумыштан колаксыз яки койрыксыз булса, нәҗес белән тукланса, мөхтәрәм җәмәгать, корбанга Суелырга лаеклы хайваннар булып сарык, кәҗә, сыер, үгез, буйвол, дөя тора, мөхтәрәм җәмәгать. Шуның өчен корбан чалганда без инде карап торабыз, нинди хайван, нинди аның кимчелекләре бармы, кимчелекләре юкмы, иншалла рахман, аның өчен аны да карарга кирәк, мөхтәрәм җәмәгать. Булган хайваннарыгыз, иншалла рахман, кимчелексез булсыннар. Һәм Аллаһ Тәгалә, иншалла рахман, булган корбанлыкларыгызны кабул итсен. Ә калган хайваннарны корбанга тотарга ярамый. Югарыда әйтелгән хайваннар ата җенесеннән дә, ана җенесеннән дә булса ярый. Нигездә, сарык яисә кәҗә сую хуплана. Алар бер еллык булырга тиеш. Әгәр дә хайван ярты еллык, әмма көр һәм таза, бер еллык кебек булса, андый да ярый. Ә эре, мөгезле хайваннар ике яшьлек, ә дөя биш яшьлек булырга тиеш. Эре мөгезле хайван белән дөя бер кешедән дә, җиде кешедән дә чалына ала. Корбан чалу рәвешен искә төшереп китик. Башта тыныч кына итеп корбанны чалынысы урынга илтеп җиткерергә кирәк. Аннары газап кылмыйча сул ягына яткырасы һәм башын кыйблага борып куясы. Суясы кеше ниятен әйтә, янында булган кешеләр тәкбир әйтә, шуннан Әл-Әнгам сүрәсеннән аятьләре укыла. Куль инна салати ва нусуки ва махьяя ва мамати лиллахи раббил аламин, ла шәрикә ләһ, ва бизалика умирту ва ана әүвәлүл муслимин әйтелгән, һичшиксез, минем намазым, хаҗ һәм корбан кебек бөтен гыйбадәтләрем, яшәвем һәм үлем барча галәмнәрнең Раббысы булган Аллаһы өчен, Аның һичбер тиңдәше юк, миңа бу ихлас әмер ителде һәм мин өммәтемә карата мусульманнарның беренчесемен. Моннан соң Бисмилла Аллаһу әкбәр әйтеп, хайван чалына һәм дога кылына, өстәмә рәвештә ике рәкәгать нафил намазын укырга була, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм, Корбан чалган кеше пычагын куйгач та, ике рәкәгать намаз укыса, Аллаһы аңа ни теләсә, шуны бирер, дип әйткән. Корбан. Такбир. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, лә иләһә илляллаһ, валлаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, вә лиллаһил хәмд, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, лә иләһә илляллаһ, валлаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, вә лиллаһил хәмд, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, лә иләһә илляллаһ, валлаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, вә лиллаһил хәмд. Мөхтәрәм җәмәгать! Корбан, нигездә, факыр, мохтаҗ, мескен, ятим, кимчелекле кешеләргә, тол хатыннарга, сәфәрдә булучыларга өлешенә. Әгәр дә корбан чалган кешенең үз әнисе тол хатын була икән, аңа да бирелергә тиеш. Корбанлык итен ике төрле юл белән корбан әһелләренә ирештерәләр. Берәүләр, кисәкләргә булып, итне тарата, икенчеләр, табын ясап, мохтаҗ кешеләрне чакырып, Коръән мәҗлесе үткәрә. Икесе дә күркәм гамәл санала һәм ничек эшләсәң дә дөрес була, мөхтәрәм җәмәгать. Итне өч өлешкә бүлү яхшы. Бер өлеше күршеләргә һәм туганнарга таратыла, икенчесе, ярлыларга һәм мескиннәргә, ә өченче өлеше чалучының гаиләсенә кала. Корбан чалу, беренчедән, Аллаһыга һәм Аның ризалыгына якынайта. Раббыбыз ул корбанга мохтаҗ түгел, тик Ул моның белән безнең Үзенә якынлык дәрәҗәсен тикшерә. Шулай ук, корбан Исмәгыйль галәйһиссәлам кыйссасын искә төшерә. Мусульманнарның корбан чалуы аларның Аллаһы юлында малларын кызганмавын күрсәтә. Бу канун мескеннәрне һәм ятимнәрне шатландыруга китерә, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм бездә дә Ярдәм мәчеттә шул булган без корбан утларын кабул итәбез һәм кем итләрне китерә, аны да кабул итәбез. Иншалла рахман, рәхим итегез. Без бу итләрегезне Ятимнәргә, мохтаҗларга, гарип кешеләргә таратабыз, иншалла рахман, Аллаһы Тәгалә шул булган китергән корбанлыкларыгызны кабул кылсын. Уважаемые братья, мы также призываем вас к тому, чтобы совершали курбан. Также напоминаю, что и в мечети Ярдәм принимаются эти курбаны. И мясо жертвенных животных также принимается. Желающие также могут, иншаллах, обратиться к нам. Мы это мясо раздаем нуждающимся, ятимнәргә, тем, кто остался без попечения родителей, инвалидам, незрячим. И, иншаллах рахман, это самое благое дело. Аллаһ Тәгалә кабул кылсын, бу сездән разый булсын, иншаллах рахман. Аллаһ Тәгалә бу көндә без рухи шатлык һәм аның шәфкатьлелеген күрергә, чын күңелдән намаз укырга рөхсәт бирсә иде, иншаллах рахман. Аллаһ Тәгаләдән безнең корбаннарыбызны кабул итүен, үсеп килүче яшь буынның гыйлемле, әхлаклы, намуслы, җөмһүриятебез өчен файда китерә торган булуын сорыйк, мөхтәрәм җәмәгать. Раббыбыз чалган корбаннарыбызны, биргән садакаларыбызны, ихлас күңелләребездән кылган догаларыбызны кабул итеп, ил-көннәребезгә тынычлык, иминлек, татулык насыйп әйләсә иде. Бүгенге көндә чит җирләрдә йөрүче, ватаныбызны саклаучы ир-атларыбызга саулык, рух ныклыгы бирсә иде. Дөньяларыбызда булган төрле бәла-казаларның, хәвеф-хәтәрләрнең артлары хәерле булып, зыян күргән кешеләребезгә Раббыбыз Аллаһ күркәм сабырлыклар, иминлекләр, саулык, сәламәтлекләр насыйп итсен, иншалла рахман. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безләрне рәхмәтеннән аермыйча, ике дөнья бәхете, иман ныклыгы, гаиләләр тынычлыгы, саулык, хәерле, сәгадәтле тормышлар насыйп әйләсен, иншалла рахман. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә, иншалла рахман, бездән разый булсын, кылган догаларыбызны кабул кылсын. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа иллаллаһ, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ва лиллаһил хамд. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла